Fevral ayı гаиләбез өчен бик кадерле ай. Чөнки нәкъ 30 ел элек бу дөньяга яраткан балабыз, энебез Мухаммедов Фәнис Рафик улы туган иде, дип башлана Яңа Зимница авылыннан килгән котлау хаты. Бүген матур гомер бәйрәме белән аны ихлас күңелдән әнисе Дания Ракибовна, әтисе Рафик Абдулович, апасы Иркә, тормыш иптәше Рафаэль, балалары Алия һәм Алим, әбисе Рәшидә, Жигулевск шәһәреннән абысы Дамир гаиләсе белән һәм апасы Гөлфия котлыйлар. Күзебез карасы, йөрәгебез парасы, балакайыбыз, улыбыз Фәнис 30 ел элек дөньяга туып, безне бәхетле итте. Апасы Иркәдән соң тугач, әтисе дә, мин дә нык шатландык. Нәселебез дәвамчысы, ышанычлы таянычыбыз булыр дип, өметләр багладык аңа. Кай арада вакыт узгандыр. Фәнисебез башлап мәктәпне, аннары техникумны тәмамлады. Хәрби хезмәтен үтәп кайтып, яраткан кешесен табып, гаилә кырды. Хәзерге вакытта инде ике аныгыбызны бүләк итеп, әти булырга да өлгерде ул. Яраткан улыбыз, без синең белән бары горурланып яшибез. Киләчәктә дә шулай бер авыздан булып, бер-беребезне аңлап, тыңлап гомер итик. Рәхмәт сиңа, ышанычларыбызны аклап, йөзебезгә кызыллык китермичә яшәгәнең өчен. Татлы улым, ышанычлы кыям, сиңа бүген 30 яшь тула. Бу вакытта бар ир-атлар әле иң матур чагында бит була. Барысы да хәлдән килә диеп, тыела бу вакыт балабыз. Ләкин сиңа саулыгыңны саклап, сак бул әзрак диеп калабыз. Яраткан хатының янәшәңдә, балаларың исән булсыннар. Мул табыннар артына балабыз, бары тик шын дуслар тулсыннар. Безнең энебезнең эчке җылылыгы тышкы матурлыгына тиң дип дәвам итә хатны Иркә апасы. Без аның саф күңеленә, елмаючан йөзенә, тыйнаклыгына, һәрберебезгә игътибарлы булуына сокланабыз. Кадерле энебез, абыебыз, ничек иттереп тиз вакыт узган. Әле кичә генә кебек без бала чакта уйнап көлеп йөрдек. Ә бүген исә һәр кайсыбызның үз гаиләсе бар инде, үз мәшәкатьләре. Әмма мин беләм, тагын әле бик күп еллар үтсә дә, без бер-беребезгә иң якын туган кардәшләр булып калачакбыз. Бүген синең шундый якты бәйрәмең. Шын күңелдән котлыйбыз һәм сине бик-бик яратабыз. Без сиңа туган көнеңдә, киләчәгеңнең бүгенгедән дә матурырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын телибез. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын. Гел елмаеп яшә. Гел елмаеп торсын кояш синең гомер юлыңда. Бүләк иткән чәчкәләребез мәңге шинмәс кулыңда. Чәчкәләрдән сибелә, бөркелә яз сулышы, язның хуш исе. Күзләреңдә синең язлар төсе, күңелләрдә язның саф хисе. Менә шундый кыш уртасында яз сулышы тулы теләкләргә, җылы котлауларга кушып сиңа, Фәнис, әлеге җырны да бүләк итәбез. Бәхетле бул. Үзелеп яратканнар, күп барсыңлап табышканнар. Тик бәхетле бу дөньяда яратып кавышканнар. Мәхәббәтле йортта гына яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле яшәү рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Һәр гаилә үзенчә яши, һәр ише тулы сер. Яратып яшәсәң дөнья матурырак барыбыз.
Мәхәббәтле йорттагына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йорттагына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Худай канатны айырыр ялгышлардан, мәңге биргә яшәсеннәр яратып кавышканнар. Мәхәббәтле йорттагына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йорттагына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Мәхәббәтле йорттагына яшәве рәхәт була. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Яратудан гына җиргә бәхетле бала туа. Бәхетле бала туа. Дәвам итәбез. Фәнис Рафик улы Мухаммедовны 30 яшьлек матур юбилее белән чын күңелдән котлап, яраткан хатыны Римма, балалары Данис һәм Амина алдагы хатны язганнар. Яраткан ирем, бәйләде безне Аллаһы Тәгалә гомерлеккә гаилә итеп. Әллә инде миңа гына шундый бәхетләр язганмы? Син бит минем өчен җир шарында да иң акыллы, иң сабыр һәм иң күркәм, батыр ирем. Мин беләм, ятлар гына түгел, хәтта үземә дә көнләшеп яшим бәхетемә. Бер кайчан бер мине кимсетмәдең. Хатыныңны хатын итеп яшисең. Чын ир буларак, гаиләдә үз урыныңны беләсең. Ә урының синең патшалар тәхете. Үрим сиңа чәчкәләрдән, таҗлар затлы ташлардан. Бирим сиңа иң кыйммәтле бүләгемне башлардан. Ә бүләгем ул гомерлек сөеп яшәгән йөрәк. Туган көндә чын күңелдән теләем сиңа теләк. Инде хыял күңелемдә күптәннән яшәп килә. Синең белән ул хыялда бриллиант туйларым җитә. Әткәебез, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет, шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әниебез белән бергә без балаларыгызның кадер-хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек юлдаш булсын әти гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әни белән тигез яшәгез сез, ничек матур парлар йөргәндә.
Шулай матур каршы алыгыз сез алтын, бриллиант туйлар килгәндә. Кадерле Фәнис Рафикович, тормыш иптәшегез, балаларыгыз сезгә дип матур җыр яңгыратырга үтенделәр. Рәхәтләнеп сорауларын үтибез. Юбилеегыз котлы булсын. Худай биргән бәхетем син, гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер беттен. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Кулларымда синең куллар, йөрәгемдә исемең. Кавыштырды безне язмыш, күзләргә тимәсен. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Худай биргән бәхетем син, гомерлеккә дип килдең. Югалтасым килми сине, без икебез бер беттен. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өмметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Фәнис, синең күркле юбилеең көнне кайнанаң Зәкия Фуатовна, кайнатаң Камил Мәүлетович, Шуриның Алмаз, бабагыз Мәүлет Исмаилович, Әлмәт шәһәреннән апагыз Асия, кызы Ләйсән белән читтә кала алмаганнар. Һәм сезнең хөрмәткә шулай ук котлау хаты язганнар. Кеше гомерендә кан кардәшләреннән башка балалар аркылы килгән җан кардәшләре дә була.
Безнең бәхеткәдер инде киявебез белән нык уңды, дип язалар Саитовлар гаиләсе. Ул бик күркәм гаиләдә туып үскән. Кыш оясында ни күрә, шуны эшли дип әйтәләр. Бу шиксез хакыйкать. Чөнки киявебез Фәнисне кодаларыбыз үзләре шикелле үк бик матур тәрбия биреп үстергәннәр. Моның өчен олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Бу дөньяда да без аларга бары бәхет, кайгы җилләренең урап үтүен телибез. Балаларыбыз бүгенге көндә шын үрнәк гаилә. Алар үз әти-әниләрен дә тиешлечә тәрбияләп, бик матур гомер итәләр. Фәнисебез, менә синең кабатланмас матур туган көнең. Рөхсәт ит сиңа иң җылы теләкләребезне җиткерергә. Беренчедән, саулыгың какшамасын, иманың нык булсын, барасы юлларың ак, эшлисе малларың бәрәкәтле булсын. Римабыз белән авырлыкларга бирешмичә алдада яшәгез. Һәр чак без сезгә ярдәмгә кирәк булса ашыгып килербез. Киявебезнең туган көне, гаиләбездә зур бәйрәм. Аңа теләкләр телибез матур булган зур бәйрәм. Фәнисебез егет шикелле, дәртле, акыллы ир-ат. Кытлыйбыз ихлас күңелдән без сине кабат-кабат. Теләгәндә сайлап куйдык иң изге теләкләрнең. Беләбез без иң мөһиме каты саулык кирәкнең. Римабыз белән тигез тик матур гомер итегез. Алтын туйга икәүләшеп, күгәрчендәй җитегез. Тормышыгыз сыкланырлык, горурланып яшибез. Әле ярый киявебез бар тормышыбызда дибез. Иманлы булсын киләчәк, гөрләсен эшегез. Һәр чак яхшылыкта гына илтсен һәрбер эшегез. Кадерле Фәнис, Саитовлар гаиләсе теләкләренә рәхәтләнеп без дә кушылабыз. Матур туган көнегез котлы булсын. Алдагы гомерегез хәзер яңгыраячак җыр сыман матур булсын. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, ынтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, ынтыла бу көнне дөньяның бар зары. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Гомерләр уза дип моңаеп утырма, тагын бер яна мәхәббәт утында. Гомерләр уза дип моңаеп утырма, тагын бер яна мәхәббәт утында. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә
kile